bakşabız, bizde karata, bizde Kazan'daki Tataristan'daki büyük tügül, indi bakşalarımız, bu taki giktar suti berengi şeşelmi biz. Bir kise gibi şeşek çeştik, bir kise gibi klubnika, bir kise gibi malina, bir kise gibi bir 20 tüp pomidorumuz var. Татар даласында зур бакча тотучылары юк. Кырылык һәм яңгырлар сирәк ява. Ә бу тирәдәге авылларда су проблемасы кискен тора. Дөрес, Илмин авылының үз күле бар. Bizde indi яңгырлар da bik sirek indi bunlar. No, bütünüsünü Allah kulunda indi. Halinde irten sonra şigabız яңгыр telen sonra Allah Teala birse indi. Яңгырларыбызны. Булар инде бүтән заты шул бакчабызда безгә җитә, әлхәмдүлилләh шөкер. Шуңа да Сарытау өлкәсенең Дергач районында яшәүчеләренең күпчелеге мал тоту белән шөгыльләнә. Сыерлар, сараклар, кыш-кортлар тоталар. Капка төбендә сап-сары каз бәбкәләре йөри. Ну Аллаһ Тәаләгә күбрәк гыйбадәт кылсыннар, Алладан сорар кирәк. Алладан сораргач, суда була, үзгәсе дә була. Безнең инде авылыбызда иң карт мәчет, шунарга була Аллаһ Тәалә суын да бирә, үзгәсен дә бирә. Ринат Бикмөхәммәтов үз авылындагы мәчет хакында горурланып сөйләргә ярата. Ул үзе 16 ел шушында имам булып хезмәт итә. Авыл җирлеге депутаты да. Ә мәчет 1870 елда ук салынган. Бу тирәдәге иң борынгы иман йорты. Инде мактанудан түгел, инде күп кеше йөри дип әйтеп булмый инде. Булса да мусульман дип санасак та инде авыр халыкка җиткергә динне. Җомга күп мәкшә килә. Җомга инде я 25-30 җыела. Булай әйтеп Кайсылар инде китә, яшьләр инде язын китәләр, кайсылар эшкә, кырларга, аларда инде җомага инде кайсы җибәр, кайсы киләлмиләр дә инде. Дин хәзер кызган күмер кебек ди. Кулыңда тотсаң пешерә ди, әбәрсәң шуны. Шуның өчен инде шул динне алып барырга инде Аллаһ Тәалә инде безгә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсен. Ринат Бикмөхәммәтовны өендә һәр вакыт көләч йөзе һәм аш-суга оста Дания апа каршы ала. Менә без кергәндә дә токмачлы аш пешерү белән мәшгуль иде. Биш бармак ясыйбыз инде, салмасын да ашлардан. Кыекча, әпәй, пәрәмәш, бәлешләр, бөтен затны туры килә пешерергә. Ринат абый да Дания апа да шушы Илмин авылында туып үскән. 28 ел элек кавышалар, 2 ул тәрбияләп үстерәләр. Ләкин икесе дә шәһәргә киткән. Әмма төпчек улы Вәли укуын тәмамлап авылга кайтырга җыена. Монда яхшырак. Иншалла, ниятем бар кайтырга. Илемгәч. Без картаябыз инде. Яшь балалар да. Синең өчен татар кызын сайлау мөһимме? Обязательно татар кызын. Татар кызы мусульман булыр. Намаз укыйбыз. Намазны үзе бездә можна рәтергә. Риза тотарга да. Нәрсә өчен алга кайтасың, әгәр дә яшәр китә икән дип? Бия инде без качак үзгәләре дә иншалла кайтыр. Примером надо быть. Монда кыстау буламы? Ну, Аллаһ Тәаләдән сорасак иншалла, Аллаһ Тәалә бирсә. Яшь кызлар булды? Яшь кызлар бар. Бар школларны бил школны бетерәләр. 4 сыерыбыз, 6 әлхәмдүлилләh бозавыбыз, 30 куебыз, тракторыбыз бар, газоныбыз, авылыбыз әлхәмдүлилләh гөрләп тора. Яшьләр китә, берсе шунардан бүтән уебыз, бүтән ниебез, картлар да тора. Яшь агач булгач кына картагач әтрәләп торалар дигән. Яшьләр киткәч инде бик тавар инде. Милли җанлы дини гаилә, авылның гореф-гадәтләрен дә яшәтүчеләр. Менә хәзер яңгыр сорау йоласын үткәрергә җыенуларын турында сөйләделәр. Яңгыр теләнә инде авыл без бергә җыелып сөйләшеп җыелабыз инде. Куй чалалар, аны пешерәбез апалар җыйнаулап, бергәләп инкәлләр, биш бармак ясыйбыз. Бөтен авыл халкын шунда җыябыз инде. Намаз укыйлар, бабайлар, апалар, әбиләр. Куй нәрсә ул? Чалабыз. Бәрәм. Да, чалабыз да инде апалар авыл ничә авылларны, авылдагы бөтен яшәүчеләрне җыеп ашыйбыз инде. Ул кайда уза? Мәчеттә узамы, ул кайда уза? Бездә инде куе бар, шул куе янында. Безнең бабаларыбыз да татар булган, үзебез дә татар булып яшәйек. Татар булмаса милләт тә булмый, дин дә булмый, шул динне калганнар, алып калганнар шул без татар теле белән. Әлхәмдүлилләh шөкер. Шулай итеп, шул авылда яшибез.
Өйдә җыелганда һәр вакыт ТНВ Планета каналын карарга яраталар. Бу да телне сакларга һәм ерак Татарстан белән элемтә тотарга ярдәм итә. Айза Шаймарданов, Татарлар, Сарытау өлкәсе.